Светлана апа Әгерҗе районы кызы. Иптәш кызы белән Яңа Усы авылына кунакка кайткач, булачак тормыш иптәше Айдар белән таныша ул. Biz 2008 yıldan beri гаиләгә, тәрбиягә балалар алып яшибез инде. Мин инде бик кичкенәдән үзем ятим үстем. Шуңа күрә ятим балаларны күргәчтен күзләремә яшьләр тула. Аларны инде минем әти-әниле гаиләле итәсем килде. Шуңа күрә аларга уйладык. Тәрбиягә бала алырга теләге булуын әйткәч, тормыш иптәше каршы килми. 2008 елны Шыгаиповлар Бөгелмә балалар приютыннан бер туган Алена һәм Альберт Емельяновларны алып кайта. Бу вакытта Светлана белән Айдарның үз кызлары Айгөл белән Алиягә 13 һәм 8 яшь була. Балаларны гомумән бик яратам мин. Без инде аларны минеке синекенә бүлмәдек. Барсына да тигез карашта булдык. Аларның барсын да яратып тәрбияләдек. Һәм инде бер вакытта да үкенгәнебез булмады. Берничә елдан гаиләгә бер туган Настя белән София Горюновалар кайта. София яңа гаиләгә килгәндә аңа нибары бер генә яшь була. Бүген кызга 11 яшь. Укуда да сынатмый. Үз эшчән сәнгатьтә дә катнаша. Бии, җырлый, алмаз мозаикасы белән картиналар чигә. Мин 5нче класста укыйм. Әти, әнине яратам. Алар мине күп нәрсә өйрәттеләр. Мин алар әни кебек укытучы булып эшлисе килә үзгәч. Шыгаиповларның йөрәгендәге җылылык галәмне дә җылыта алыр иде. Чисталык һәм пөхтәлек бөркелгән йортта бәхет һәм якты хыяллар яши. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.